Физалия Дәүләтгәрәева. Бер ялгышсаң. Кызның да үз хәле иде ахыры. Шулай да кеше аңларлык бер-ике сүз иреннәреннән төште. Әхмәтҗан абый, кайтыйм инде яме, әни ачуланыр. Әхмәтҗан теләр-теләмәс кенә йылдызын йөрәгеннән тотып сукмактан читкә юнәлтте дә, мөлдерәмә тулы бидрәләрен җай гына күтәреп менеп киткән кыз артыннан карап калды. Менә бүген дә теләгәнен әйтә алмады. Эй, җебегән! Егетнең бер яктан үз-үзенә ачуы килсә, икенче яктан һаман ачылмаган сире йөрәгенә ләззәт бирә иде. 24 яшьлек баһадир буйлы ир егет 18 яңа туган кыз кыркыннан шулай куркып торсын инде, я? Берәү булса, яратам, иләнәм дип бетереп кенә әйтеп салыр иде дә, шундый матур кайны үзенә китәр иде. 3 ел буена немецка каршы сугышты. Анда илбасарлардан да, үлемнән дә курыкмады. Ә менә шушы гади авыл кызы алдында кыелып төшүен әйтсин аның. Әхмәтҗанга авылның сугыштан исән-сау кайту бәхетенә ирешкән 3-4 егетнең берсенә кызлар үзләре тагылырда йөриләр. Ә егетнең күңеле Газизәдә. Йөрәкләрне җилкетерлек карашына караганда, шибәр кызый үзе дә егеткә битараф түгел кебек. Әхмәтҗан атына атланды да, Газизәсе турындагы татлы уйларына бирелеп, юртагын амбар ягына атлатты. Колхозда шак-шак аяк сирәп йөргән 2 аттан башка берничә техника галәмәте. 2 ватык трактор, 1 җимерек йөк машинасы гына бар иде. Сугыш елларында хатын-кызлар бу хәтле җирне үгез җигеп сәрсә, инде анысы да юк хәлендә. Әхмәтҗан кайту белән шул техниканы рәтли башлады. Председательдән чыкмады. Ничек итсә итте, бер тракторны аякка бастырып, аңа менеп утырды. Йөк машинасында киләгәч, аңа да шофер табылды. Бираздан аның үҗәтлеге белән колхозга тагын 2 техника кайтартылды. Әхмәтҗан исә үзе тракторда эшләде, үзе кечкенә генә гаражның башлыгы да булып китте. Шулай эшенә бирелеп йөргән көннәрнең берсендә аңа авыр хәбәр ишеттерделәр. Газизәне амбардан ашлык урлауда гаепләп төрмәгә алып киткәннәр иде. Андырда эшләгән кызның кесәсендә бодай ашлыгы тапканнар имеш. Амбар башлыгы Чулак Корбангали кызны үзе тоткан, үзе милиция чакырткан. Өенә килеп тентү ясагач, тагын 2,5 капчык ашлык чыккан. Ул арышның тегү машинасын сатып алынган ашлык икәнлеген Газизә дә, аның әнисе дә усал түрәләргә берничек тә исбат итә алмаганнар. Амбардагы шактый гына җитмәгән бодайны да Газизә өстенә япканнар. Шулай халыкны куркытырлык үрнәк булыр өчен бер гаепсез кыз баланы 3 елга төрмәгә яптылар. Әхмәтҗан хаклык эзләп председательгә дә барган булды. Милициягә дә керде. Тик аңа турыдан туры әйттеләр. Егет башыңа маҗара эзләп йөрмә. Хәзер шундый вакыт. Бер дә юкка кеше башы чыри торган вакыт. Яшерен батырын түгел. Әхмәтҗан курыкты. Куркыныч еллар иде шул. Көчсезлеген тоеп, Әхмәтҗанның дөньясын җимерәсе ватасы килде. Халык өстенә килгән һәр хакимият кешеләренә үзенә кирәкле көчле закон белән кысып тота. Ә ул елларда закон үтә кыргый, бик тә каты иде шул. Һәр хакимиятнең үз ялагайлары була. Әнә шул намуссыз затлар нахакка жалу язып, түрәләргә тәлинкә тотып кеше башына җитәләр дә инде. Чулак Корбан да шуларның берсе иде.
Үз вакытында Сталинның сүрәтен мәсхәрәләде дип нахак бәлә ягып, бердә юкка авыл мулласын төрмәгә азаттырды. Бахырны 4 баласы ятим итеп калуына карамастан атып үтерделәр. Инде менә бер гаепсез кызның башына җитте. Атасы сугышта үлгән, ширле шәнисен, кечкенә энекәшен караган кызны яклаучы табылмады. Шулак төрмәдә гаепсезгә утырган кызның гайбәтен таратудан да тартынмады. Андый җирдә Газизә кебекләрне тиз сындырырлар. Әллә кайчан төрмә каравылчысының сөяркәсе булгандыр инде. Бала күтәреп кайтып кермәсә дип, Әхмәтҗанның күңеленә шик кертте. Кыздан бер гаебем дә юк дип хат алса да, Әхмәтҗан аңа җавап язмады. Ул шулакка ышанасы итте. Газизә төрмәдән кайтканда егет Шулак Корбанның кызы Миңнисага өйләнгән иде инде. Өйләнүе дә әллә ничек сәер генә килеп чыкты. Кичтән Шулак Корбаны аны чакырып үзе куйган бал белән ярыйсы гына сыйлады. Иртән торганда янында яткан Миңнисаны күреп, Әхмәтҗан башын гына кашыды. Ул киенгәнче хатыны һәм Шулак Корбан килеп керделәр. Тавыш күтәрделәр. Шулак Корбан Әхмәтҗанга «Иләнмәсәң, башыңны төрмәдә черетәм» дип янады. Әхмәтҗанга тиз арада Миңниса белән сельсоветка барып, язылышудан башка чара калмады.